Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хөрмәтле телевизор караучылар. Хәерле һәм мәтур көннәр тилеп, бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстандагы вакиллиги һәм Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиянең программасын башлайбыз. Программыз кунагы Беларусиянең Татар Башкорт республикасының җитәкчесе Левшевич Эльвира Ансаф Хуш Хөш килдегез, Эльвир ханым. Исенмесез. Исенмесез безвикчатыс, أشا بو очрашуга, би бүгінгі бүгенге көндә очрашулар оештыру өчен э-э зур кыынлыклар килдегендә, бу бойынша, э эш ир килеп чыгу буенча, шуның өчен мин бик шатмын безнең очрашуыбызга. Әлбәттә, Уфада Башкортстан блогыгыз ул очракла тугел. біз без беләбез, сезнең тамырларыгыз, үзегезнең туган җирегез ул Башкортстан, Күчнәренко Узыгыз турында. Бүгінгі күнді Беларусида татарлар біз нешек яши, оның турында сөріп кетсегіз бізге. Мұна бұйыл қойтырға да бек оңайсызлар келіп шықты туған екларға. Ну, яры оллаға шүкір, ұқыда юлын топты. Исен сау қойтып жеттік туған елерге. Беларусидаға келгенде Әлеге күндә онда бик ауыра хәлдә дип әйтергә була. Ләкин без татарлар онда үзебезнең уышма буенча зур эшләр эшләп киләбез. Беларусияда бүгенге көндә 7319 татар яшәп килә. Безнең уышма 1998 елны оештырылган беренче җитәкчесе безнең Богданов Иран Исхакулы. Мин инде үзем 2008 елдан бирле шушы үземнең бурышымны эшләп киләмен дә шу оешмада. Безнең оешмада, аа, үзебезнең вокал ансамблебыз бар, балалар белән дә тырышабыз, э-э, алар белән бі, шигырлар укыйбыз. Әлбәттә, тел буенча укытрырга мөмкинлекләр алып каябыз. Ну шулай да җырлар оша, шигырьләр оша, инде шушы үзебезнең татарның мәдәниятен, татарларның горур гадәтләрен үрәтәбез. Бүгенгә Бүгінгі шундый итеп килә безнең э-э менә вокал ансамблебыз безнең фестивальларда катнашабыз, көйселәре менә быел әле фестиваль националь культурға үткәне ик, ну шушы ковид буенча ниләрне фестивальләрне ойштырмадылар оештырмадылар ул гродно шәһәрендә үзайы бик зур иттереп үткәрергә хыялланган әле инде бөтен чараларны бөтен ниләрне онлайн форматта үткәреп барабыз шушы форматка күрү күчү безнең өчен бик авыррак ләкин дә тырышабыз инде Ярый, WhatsApp аша, шуннан соң вайбер аша, Zoom форматы өчен конференцияларда катнашабыз. Әле <muchas> үзем мин Сабан буенча вот курсларда катнаштым. Ол менә шушы бик уңайлы булды. Лекторларга бик зур рәхмәт, күп белемнәр бирделәр, гороф бойынша, буенча, төрле татарлар, төрле төбәкләрдә аларның гороф гадәтләре бит инде бар. Менә Сибир татарлары нинди кан нишек аларда гороф гадәтләре, Казан татарлары, ну, алай тер бул булмый инде, ну, барыбер гороф гадәтләребез безне ул татарлар инде 600 елдан артык яшәп киләләр, җирле татарлар. Кызганычка каршы алар үз телләрен унотканнар, туған тіліне олар беларус тілі іттір балалар. Шунуң үшін аммэдэ дин хоқына кілгэнде олар динні соклап болғаннар. Шул динні соклап, узләріне тотар тілін югалтуғын югалтканнар, аммэ беларус тіліне кілгэнде олар шушы дин китапларын ёзғанда беларус тілінде соклап болғаннар. Ул шундый, оруш айтканда айнда феноменалне явленье Беларусь тілін соқлап қаларға. Шынкі біздің мені зұр китап көрән китабы бар. Ол зур, енді мені шушы үстелден Ол шушында ғарап қарифлері білен Беларусь тілінде күренінің сүрелерін езілғанды. Тәржімесі. И хер бір ғайледі, ғайледі, олар Олар китап инде. Шушы китапларыны, шушы сүрелеріні Һәр бер гаиләдә олар үзләренә кулдан-кулга яшурчы китапларын язып бер-берсенә калдырганнар. Ул кайсы бер 200, 300 елдан артык сакланып килгәннәре дә бар. Бүгінгі киндә менә академия науктанда үнне безнең галимнәребез шушы очракны ниләр йөренәләр, язалар. Әле менә безнең Галимевиз, анда Масхуд, ол әлі бүгінгі күнде мені неде де болып көйтті, Мәскеуде де болып көйтті конференцияда Олар менә шушы академия науқ білен ки китаплар шығару бойынша енді шығырләнелер. Жаным, фида болсын сенің үліңді. Исімі матур, Үзе матур. Мұхаммад, саллаллаху алейхи вассалям. Allah Ey Allah'ının Resulü sinnden başkasına ayığan her yırak uladır Kus senin nurun bilen kurmasa Sukırdır. quloq senin degan neringni toymasa sangırawdır Allahını tanıtkan sin Күрәнне да дә безгә китергән син. Мәддә безне, һәм мәгънане өйрәткән яна синсң. Сезнең өчен менә бу Беларусь татарлары белән очрашып танышу, менә аларның үзләренең нинди үзинчелекләре бар. Менә нәселләрне нинди татар ғөрәф Мына әйтәсез, сез әйтәсез, алар телләрен сакламаганнар дип. Татар теле юк, ләкин ислам динен саклаганнар. Мына тагын аларда нинди аларның үзенчәлекләре бар. Әйтик, мына гырыф гадәтләрдә, бәлки киемнәрдә, ашларда мына Беларусь татарлары турында да сөйләп китсәгез. Әлбәттә, мин беренче Беларусия Беларусьгә килгәч, Советлар Союзында мин белми идем Шулай шу да менә шушы җирле татарлар яшәгән. Аның турында сөйләмиләр иде, әйтмиләр иде. Э, беренче мәртәбе, э, без фестиваль Гродныда кайтышлы и в шәһәренә кирдек. И безгә әйттләр, анда безне татарлар каршы ала дип. Мин инде шоккаттым, ничек вот шушы җирле татарлар. Килеп керді, инде борсы менә мине инде, оларның мине мине кузге нишек беренче мәртебе күренеше инде. Койсы бирләре монголга ошаган, койсы бирләре шул зур күзле төркләргә ошаган инде. Ну борсы да шундый кара чәчлеләр инде, кой шундый кыңгырт күзлеләр. Койшакта безгә әйтәләр, мы, наверное, настоящие татары, чем чем бы дип. Ну, шунсын әйтәсе килә, менә телне генә юйт, телне да, алар үзләрен татар итер итеп кисителәр. Аңсын әйтә белмәй, алар менә шу хатлы шу дотарлыкка, чөнки токтамыш вакытында кемнәр килгән? Эт ирод. Ә иродлар э-э килгәч, э гидимин э-э аларны каршы ала, аларның бүтүнсен сакшыйтырып калалар э э гомумән диндә күгәйлә кора кирәк олар алар Анда бөтендә татар кызлары булмаган. Өзләре белән Олар уйланалар беларус кызларына, Литва кызларына, тил ким бола бала белән, яни кем нинди телдә сөйләше. Хатын-кыз нинди телен беләш, ушы хатын-кыз ол юҡга гына безнең татар она теле деп әйтмәгән. Она теле. Ер ад олар ужы зурлар, ол куатын кызның тілін еренгеннер, ереніп колғаннар. Шунуң ішчин, ол 100-йылда бір буат джиде тіліні бітіреге. Шуның ішчин, мина шунды күнге колынгал ол бір буатта біткен ол. Беларусида, Литвада, Польшида. Чынки мина куатын кыз, ол, мен бүгінгі күнге ана айталам, ол мина тілінің сокшысы. Гайле сокшысы, Гайле де. Элбетте инде мине аларты ислам динен, ислам динен уже ирли ирзатлар соклап калган. И бүтүн қатын қыз аларның мине гайле де. Алар уже ислам ислам динен уже қабыл еткеннер Шулны ишен инде мәтнне әйтсәң дә Литвада, Литва теле менә алар литовский татары дип үсептендә алар Литва ни телне туган телетер булганнар, Беларусьда белорус телетер булганнар. Менә шулай хәл. Менә бу белорус татарларында урна кетеп аларлык, мәсәлән, безгә без аны берке югалкан безләр ниндидер кырып гадәтләр, юллар, нинди менә шунда сезгә менә Дин буйнча инде мин алар вот дингә карата гөрөф гадәтләрне менә аларны саклап калганнар. Ответственность күбрәк аларда. Тәртиплек, тәртип бар. Ахлак юк. Ахлак юк. Әйе, тәртип бар. Менә шунсын әйтәсе килә. Шуның белән алар менә аерылышып торалар. Әле 7319 татар кешесе дибез. Җирле татарлар, ну, где-то 2000, 2005 гына. Ив ив шәһәрендә менә татарлар алар бер якта торалар менә. Аларның урамнары да бер-берсе белән менә бер бистә булып торалар. Алар ни, алар шөгыльләнәләр ни, авыл хуҗалыгы белән теплицаларда кыяр үстерәләр. Без сабантуй үткәрәбез аларга. Алар сабантуйны инде менә горов гадәт дип алмыйлар. Аларга зур бәйрәм менә дин белән очраклы ниләр я яш араларны үткәреләр Курбан Курбангайти, ураза менә монды манды дисобантуй дигән илләрне бик кабул кабул итмиләр түгел, унытканнары инде булар. Әбезнең чишмә оешмасында без күбрәк үзебезнең эшләребезне гроб гадәтләребезгә, мәдәнигә багышлап яшәп киләбез. Бездә 16-нчы елда Рустам Нургалевич Миниханов белән очрашу булды. Ул очрашуда без Дубровны шәһәрендә Рылинки комплексында Фәрит Ярулин безнең анда кабере бар. Шушы оңайдан пайдаланып, ә, біз ә, президентімізден сұрадық енді ә, Дубровны шәрінде Фәрит Ярулинға бағышланған хейкел көйірға. Шушы хейкел мені 17-ші енді ашылды. Ол біздің үшін бік зұр құрырлық. Ә, Дубровныда музыкал мектепке Фәрит Ярулинның ісімі берілді. Біз онда ел сайын борабыз 9-шы мойға, онда салабыз. Тағын икінші зур зұхаранения ол копте деген ауылда. Онда Татарстан дәуелетінен памятный знак көйілді. Онсы тоже Татарстан дәуелеті есебінен есалды. Шушы фырсаттан файдаланы инде бик зур рахмэтті бізді житкерясы біз киле. Сонки бізді бу хайкеллерген ату гіл, біздің ішін президенты біздің Татарстан дәулеттар афыннан килген ярдамнар ішін біздің ансамбылга бітін бізгеде ситиклерд тиктырылды, біз анарга бик зур рахмэтлі біз. Татарстанға килген сайын біз Татарстан дәулеттінің гіл ярдамын сизя күреп торабыз. Чөнки бүтін дүния татар конгрессы, мәдәни министрлығы бізнең узган чараларда бик зур ярдәм дуябыз. Саван туйларыбызга ел сайын артистлар килә, олар котнашалар, бізнең бәйрәмебезне шулхатлы күтәрәләр. Килгән халык инде шундый күтәренке күңел белән, шундый рухланып китәләр алар. Аларга шундый тагында үзебезнең гөрөх гадәтләрне онытмаска Тогда да бер бір индеш билайынды. Тогда да бір адым отларға. Жаным, фида болсын сенің юлыңда. исеме матур, узе матур. Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. Сейтегиз, әлеге когда Беларусь 7000 жидемынен артык татар яши. Мана ул 7000 татар арасында шығышлары бен Башкортстаннан куп мерек халык, мана Башкортстан татарлары бүгін когда Беларусь да нишек керек яши. Шуша 7000 де 819 татар сонынан, элбетте онын ёртысынан кубысы Советлар Союзында, Бейк Ватан Сугышын нансын колған, Анда шушы һәр бик кешеләр советлар союзында әлек біз без направление белән специалистлар ниләр шулар ки килгәннәр бит инде. Әлбәттә алар күп. Э вот аларга караганда вот алар инде телләрен беләләр күбесе тілні біләләр ләкин қойсы котнаш ғаиләді қныш ғөиләді тлні соқлап қалу бик читін. Ул тіл ғаиләән болырға тей. И Иң мөхиме ул тел она теле болырға тейеш. Әменә мин үзіме килгендә миә ттілні соқлап қалырға мен балаларны олайдыым да өшшегі қойтып ей ауылға үшө ишендә алар шушы авыл балалары белән авылда аралашып силенмә тилне беләләр инде оңлылары, яли дә оңлылары. грамматика гына юк инде, но яли тилне оңлылар. Шуның өчен менә мин үземә шундый юл таптым. Калган кешеләр инде кем үзенә ничек була, йөрмәгәннәре. Ә менә кешеләр тиге шитилде яшәп исем аталарның исемнәрен үзгәртеп рус теленә әйләндереп мин аны кабул итмим. Мин үзем дә университетта эшләгәндә токтагалай идем дә, үземнең фамилиямны язам, исемемне язам, етенен ісимен йозам, нишек удар енияларны биргяннарна, студентларга оңнатап айтайдим, жолай, бир ниде узгерту болмаду. болмады. тэ кишага уңайлайттыриб, узенен нь, мина, ісимын нь, узенен нь, ота инан биргянн ісимын нь узгертырга, етенен нь ісимын узгертырга, миня ол бик щитин. Конгрес тажыйлганда финт татарлары. Ө, Австралия татарлары, әлбәттә, онда Ө, оларның тел соклода Ө, зур Ө, роль уйный гаилә. Оларның отасы да, инәсе дә татарлар. Менә бір бер бусаганы керәсен игә татарча сөйле. Бусаганы чыгасын идән, анда уже инглиз телеме, фин телеме,

онлайн кемнең теләге бар икән, онлайнда да өйрәнеп була телне, татар телендә, инглиз телендә тик теләк кенә булсын. Зур теләк булса, ул телләрне өйрәнеп була. Менә әле бит әле мин интернеттан карыйм, Токиода япон егете өйрәнгән татар телен әле татар телен укытырга да университетта мөмкинчелек бар бит бар. Ул үзебездән тора. Тілні соқлап қаларға хәр бір кішін, тотар кішісінің үзені де тұра. Идвиран Савқызы, сізге зұр рахмет, Аллах тәйлә сізге қызматызды ердімлерін насиб етсін. Инді бүтін Беларуси қалқына да біз танышылық еменілік тілі біз. Идлер бізді дұслық, танышылық, әмінді қалқыбыз үшін, қылған қызматтарғыз үшін сізге зур рахмет. Башқырстандағы ешеген бар қалқыға да есенлік тыныслык телим барыбызга да и бердән булып бергә тагын тагын озон озак кына эшләргә насыйп булсын безгә. Бүгенге программабыз тамам. Сау булыгыз.